Петр, нишли икән ул анда? Кытылу бәйрәменә Пасхага ризыклар ала бугай. Газап чиккәнчегә кадәр шушы бәйрәм ашын сезнең белән бергә ашарга бик теләгән идем. Алла патшалыгында ул башкарылмыйча мин аны инде ашамаячакмын. Безгә йөзем җимешләрен бирүче Аллаһы, син бөек һәм рәхимле. Алыгыз һәм бүлешеп эчегез. Безгә шушы икмәкне бирүче Аллаһы, син бөек һәм рәхимле. Бу сезнең хакка бирелә торган тәнем. Мине хәтерләп шулай эшләгез. Бу кәсә минем каным белән расланган яңа килешү билгесе. Миңа хыянат итәчәк кеше дә бу табын артында утыра. Хәер, адәм ул алдан билгеләнгән юл белән бара. Ләкин аңа хыянат итүчегә кайгы булмасла. Мөмкин түгел. Ничек инде? Раббы, кем ул? Раббым, мин синең белән төрмәгә дә, үлемгә дә барырга әзермен. Питер, тыңла. Бүген әтәш кычкырганчы миннән 3 тапкыр ваз кичәчәксең.